Сәлам дуслар. Көннәрне төнгә ялгап, яуган яңгырлар тәмам үзәккә үтте бу көннәрдә. Менә шулай кибеттән кибеткә йөреп, үзеңә булса нинди дә яңа кием алсаң гына инде. Шыксыз һава торышы ниндидер менә эшкә булган кәефне дә төшерде. Өйләрдәге салкынлык күңел яраларын кузгатып, янәдән әллә нинди борчулар китереп чыгарды. Ике бала анасы Венера ханым да психолог киңәшенә мохтаҗ. Ханым, сезне миңа нинди сәбәпләр алып килде? Менә беләсезме? Мин 15 ел ир белән яшәгән хатын, минем 2 балам бар. Ләкин менә төрле сәбәпләр була бит тормышта. Минем инде бу минем өчен бик авыр мәсьәлә. Сезгә менә килүемдә сәбәбе шулдыр, чөнки мин үземә җавап таба алмыйм бу сорауга. Һәм инде 15 ел яшәгәч, мин дә ирем белән аерылышырга булдым. Безнең холыклар бәлки туры килеп бетмәйдер дип әйтергә була. Безнең инде тормышка карашыбыз төрлечәрәк дип әйтергә була. Һәм инде менә сез 2 бала бар, 2 бала булуда бик авыр инде ул әтидән аерып алып китәргә. Ләкин шуңа карамастан менә шушындай адым ясадым. Һәм инде менә сездән киңәш сорар идем. Бу очракта миңа нәрсә эшләргә, ничек үземне тотарга, ничек балаларымны тынычландырырга? Дөньяда адәм баласы 8 елдан гына бармый. Кавышулар бар, аерышулар бар, табышулар бар, югалтулар бар. Аерышу инде ул бик авыр. Хатын-кыз өчен бигрәк тә. Чөнки хатын-кыз ул эмоциональ яктан күбрәк тәэсир итә хатын-кызга. Ират инде ул аң белән, ә хатын-кыз эмоция белән ала. Шуңа күрә башта хатын-кыз җылый, үз-үзен күрә алмый башлый, ирен күрә алмый башлый. Дөньяның яме бетә, тәме бетә. Инде ул гаепли башлый. Безнең башта төрле начар уйлар килә. Үзегез генә калырга тырышмагыз. Менә миңа килеп сез дөрес эшләгәнсез. Кайбер кешеләр үз-үзенә бикләнеп, һәр вакыт башларында төрле уйлар була. Уйларның да начары. Ул начар уйлар ятканда да, торганда да һәр вакыт кешенең белән бергә, ул аны куып җибәрә алмый. Шул уйлар аркасында кеше төшенкелеккә бирелә. Инде төшенкелеккә бирелү, төрле уйлар, йокысызлык, аппетиты югала. Шуннан соң кеше ширгә сабыша. Шуңа күрә әле бит әле хатын-кыз ул, хатын-кыз гына түгел, әни кеше дә үз-үзенә бикләнмәскә кирәк. Туганнарыңа, дусларыңа мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алар һәр вакытта дөрес фикер бирмәсләр дә ниндидер сиңа этәргеч ясыйлар. Табигать тарафыннан хатын-кызга көч күп бирелгән. Шуңа күрә туктап калмаска, куркып калмаска, балалар өчен үз-үзеңә ответственность дип әйтәбез инде русча әйткәндә, алып дальше яшәргә кирәк, тырышырга кирәк. Бер вакытта балаларга әтигез начар дип әйтергә ярамый. Аларга аңлатырга кирәк. Балалар алар бик яхшы укытучылар, алар аңлыйлар, беләләр. Кайбер семьяда әтисен хурлый башлыйлар, алар белән күрешергә рөхсәт итмиләр. Ничек кенә булса да ул аларга әти булып кала. Шуңа күрә үзегезгә дә төпле фикер белән, аяк аң белән үз-үзеңә кулга алып, үз-үзеңә терәк булып, башкаларга киңәш сорап тормышны дәвам итәргә кирәк. Алга таба карарга кирәк, артка түгел. Артта безнең ишекләр бикләнгән, артка караган кешенең киләчәге юк. Бүгенге көн белән яшәп, алга планнар корырга кирәк. Минем киңәшем сезгә шундый. Бер соравым бар сезгә. Менә балалар турында. Балалар инде минем улы балам хәзер инде уже яшүсмер чорында. Менә ул инде әзгенә тавыш күтәреп эндәшсәң, әзгенә замечаниялар ясасаң, ул инде уже мине гаепләргә, сен мине алып киттең семьядан дигән уже шундай сүзләр ишетелә башлады. Менә ул баланы ничек кенә тынычландырып, нинди сүзләр әйтим икән миңа? Үсмерлек чоры ул күчеш чоры. Алар үзләрен зур кеше итеп хис итәләр. Алар әле зур кеше түгел, кечкенә бала да түгел. Шуңа күрә бу вакытта бик нык сездән таләпчәнлек үзегезгә, сабырлык сорала. Чөнки бала белән сөйләшергә кирәк.
Оларга кемдә булса бер кеше авторитет була. Или ул әти-әни, или ул туганнар, или ул абыйлар, или дуслар. Ну, дуслар инде зуррак, оннан зуррак булса, олар белән дуслашырга кирәк. Киңәш сорап, зур кешедән киңәш сораган кебек сорарга кирәк. Менә шулай эшләсәк ничек булыр микән? Шулай итсәң син ничегрәк уйлыйсың? Менә шулай шунда барсак, шулай итсәк, үзең шулай булсаң, үзеңнең фикереңне әйтеп бетергә түгел, аңа үз фикерен дәвам итәргә. Менә мин шулайрак уйлыйм, ә син ничек уйлыйсың? Менә шулар шулай эшләгән, шулай килеп чыккан. Ниндидер аларга пример күрсәтергә кирәк. Киңәшләрне теге бәйләп түгел, мәҗбүри түгел, дустың әйткән кебек. Мин шулай сезгә җавап бирәм. Сезнең киңәшләргә колак салырмын. Һәм инде кайтып, уйлап тагын бер кат үлчәп, алдагы тормышымны сезнең киңәшләреңә кертергән дип уйлыйм. Рәхмәт. Шибер булып кына матур булып булмый икән шул. Йөз матурлыгын төрле кеше төрлечә аңлый. Киң күңеллелек, шат йөзлелек, кешеләргә мәрхәмәт күрсәтү, менә ул матурлык дип саныйм мин үземчә. Алдагы героебыз Лилия сөйкемлеләрнең сөйкемлесе. Чөнки ул оста куллары белән калган төрле тукымалардан бик матур әйберләр ясый. Һәрбер төгүченең киемнәр теккәннән соң тукымалар кисәкләре кала. Безләр, ситецлар, драплар, кожа кисәкләре кала. Менә шушы кисәкләрдән бик күп файдалы әйберләр тегәм. Мин сезгә бүген ябалак дигән уенчык ясап күрсәтәм. Мин аңа кисәләр тегермен, аңа пультлар салырга була. Мин халатлар теккәч, минем бик күп кала калдык пустыклар. Менә без кала, ситец кала. Мин алдан әзерләдем детальләрен, менә төбелеше, кесәсе, канатларын кисеп куйдым. Һәм күзләрен ясап куйдым кисеп. Тәпиләрен һәм борынын. Хәзер без эшне башлыйбыз. Кесәсе матуррак булсын өчен касай бейке кисеп куям. Менә лентаны беркетеп битердем. Кесә әзер, хәзер аны тоташтырабыз төп детале белән. Кесә барлыкка килсен өчен беркетеп куябыз. 2 строчка ясыйбыз. Кесә әзер, хәзер күзләрен беркетәбез. Зигзаг белән тегеп чыгабыз. Бер күзен тегеп куйдык, хәзер икенчесен. Минем 2 балам бар. Аларга шулай ук бик матур киемнәр үзем тегеп кигезәм. Магазиннардан алган юк. Менә күзләр тегелде, кашларын беркетеп куярга кирәк. Ябалакның кашларын беркеттек, күзләрен беркеттек, хәзер борынын ясыйбыз. Менә монда бер катлаулы эше була. Канат каты булсын өчен без менә шундый тукыма алабыз. Хәзер кисеп куябыз аның эченә. Сул ягыннан тегәбез һәм аннары әйләндерәбез. Әйләндерәбез һәм төп өлешенә беркетеп куябыз. Менә ничек матур була, килеп чыкты. Канатлар матур басып торсын өчен мин строчка ясап куям. Бары тик ялкау булмаска кирәк. Менә шундый матур әйберләр өйгә ясап куярга була. Хәзер бу безнең бите, ябалакның бите, аның эченә тутырырга кирәк була. Хәзер без аның артын тегеп куябыз. Ябалакның колакларына менә шундый матур кисточкалар ясарга кирәк. Менә ничек матур чыга безнең карагыз әле. Колаклары. Икенчесе колак. Энәләрен алып куябыз. Синтепон тутырабыз хәзер. Буш урыннары калмасын. Бүтән кирәкмәгән калдык пустыклар тутырырга кирәк. Калган тегелмәгән өлешен кул белән тегеп куям һәм матур
тәпиләрен беркетеп куярга кирәк безнең ябалакка. Максатыбыз пульт сауты ясау иде. Хәзер мин аңа пультлар салам. Килеп чыктымы? Хәзер сезнең пультларыгыз югалмас. Сез дә ясап карагыз. Матурлыкны берәүләребез табигатьтә күрсә, икенчеләребез беренче мәхәббәттә ди. Өченчеләребез исә инде аны туган илендә әти, әнисе, янәшәсендә таный. Менә шушы соңгысын инде әйтер идем, Фирая Султанова чит илдә яшәүче, өч телдә иркен аралашучы ханымның берсе. Кулыннан килмәгән эше юк. Үзе хуҗабикә, хезмәт яратучан, спортсмен. Әле тагын иң мөһиме, хатын-кызларда булган целлюлит мәсьәләсен дигәнчә юып төшерә. Чөнки ул массажлар ясый. Һәрбер хатын-кыз матур буласы килә. Матурлык нәрсә ул? Матурлык ул ички сәламәт булуда. Ә инде билгеле, безнең бүгенге тормышта хатын-кызларның зур проблемалары целлюлит. Антицеллюлитный массаж ул билгеле төрле способлар белән ясалырга мөмкин. Антицеллюлитный массаж менә безнең гәүдәләр авыр, менә күреп торабыз. Авыр. Монда инде ашауны ярату дигән хатын-кызның күренеп тора. Бу моны бетерү өчен бер айда яртысын киметергә була. 2 айда гел бетерергә була. Шуның өчен комплексный дип массаж гына түгел, комплексный лечениене күздә тотып, менә шушындай бар бит. Бу һәрбер хатын-кызга самомассаж итеп кулланыла торган прибор. Аякларда да, гәүдәгә дә моны тигереп, шушлай телевизор карагандамы ул, ял вакытындамы, шушының белән үзгенә шыкып дип әйтәм инде. Аласы икән. Шуның 5 минут мушага кергәнче, тәнең кызганчы, аяк өлешләренә. Әгәр дә инде целлюлит ул жир дип әйтәбез. Тәнгә киреп урнашкан икән, аны ныграк басасын икән, ул бит әле авырта да ул. Шуның өчен авыртырга ярамый аны. Шушлай әз-әз генә шушлай итеп, тәннәр җылынган вакытта мушага кирер алдыннан, парнойга кирернән алдыннан, шуларның әйбәт һәрберсенең файдасы бар, күп сәбәпләре бар. Ризык кына түгел, гормональный хатын-кызның нарушение. Аннарысын безнең хатын-кыз чире гинекология буенча чирләрдә аның ише целлюлит формаларын китереп чыгаралар. Инде ул стресслар безнең. Аннарысын движение әз булу, ул гиподинамия безнең тормышта, ул теге стресс вакытында хатын-кыз онытылып китеп, 2 конфет урынына 1 килоны ашап ташларга мөмкин. Ничек кенә бетерергә икән дигән уй туя. Ул шушлай менә баскачтан безнең монда ниндидер тавыш биргән кебек була, нидә ишебездә. Һәрбер урынга менә аның сизеп торам, кулымны тигердем, йөрәк типкән кебек тибә. Бу зур нәрсә. Бу знак бирә, безнең кишечникларга знак бирә, сигнал бирә, эшли башлыйк дип әйтә ул. Эшли башлыйк диге. Бит кишечникларга да әллә нәрсә кирәк түгел. Шушлай әкертенләп, шушлай һәрбер нине, шушлай әкертенләп массаж ясау. Аларның барысы да файдалы. Кул белән менә шушлай һәрбер органга шушлай итеп массаж ясап, бигән формада китерү. Алар барысы да файдалы. Беренчедән шушлай һәрбер органга массаж шушлай әкертенгенә ясасак. Икенчедән билгеле хәзер башлыйбыз нәрсәгә. Менә шушлай күреп торасыз әйбәт. Кирәк дип тора ул. Нинди генә движениеларны да эшләсәк тә, ул миңа ярый дип әйтергә. Ни өчен шулай ди? Бу мускул түгел бу. Бу алып ташласы нәрсә бу. Аны алып ташлар. Шул нәрсәне аны ничек кенә булса да шушлай итеп движение белән аны массаж ясарга кирәк. Инде билгеле шушлай. Һәрбер кешедә массажга йөрергә мөмкинлекләре юк. Шулай булгач та сез ризыгыгызны тәртипкә китерсәгез,
шул мин әйткәнчә бисәгез, мин сезгә спортивный форма киеп, йөгерергә чыгыгыз дип барыгызны да чакырыр идем. Бүгенгесе көнне күпләр аны аңламыйлар. Ләкин йөгерергә кирәк, зарядкага барга кирәк, фитнес-центрга барга кирәк. Онда хәзер приборлар җитә. Һәрберсенә әз генә снарядка килеп, үзегезгә растяжка ясыйсыз икәс, сез аларның барысы да үзегезнең эшеңгә, барысы да файдалы. Күреп торасыз. Әйдә ди. Бу нәрсә микән? Бит. Кирәге юк миңа, алып ташла ди. Шулай булгачтан массажистка гына түгел, яткан кешегә дә үзенә әйтергә кирәк. Чынлап торып та, файдасы тисен әле, миннән чыгып китсен әле дияргә кирәк. Аны ясаганнан соң, менә шушлай трип аны растягивать итәргә дә әз генә, шушлай һәрбер ясагансың, шушлай растягивать итәсең икән, шушлай трип. Аларның барысы да файдасы икән. Мин Америкада бик таза апага 10 көндә шушлай формага китердем. Ул сезгә әйткәнемчә, минем рекомендациялар буенча эшләп, шушлай массаж ясап, үзен мотор хәлгә китерде. Спортивный мазьлар бар. Аның ниндидер менә лечебный гына түгел, разогревающий мазьлар күп. Шул мазьларны менә шушы авыр җир дип әйтәм мин. Шуңа сөртәсез дә, полиэтиленовый ябасыз да, шул килеш. Киясез дә спортивный костюмыгызны, йөгерергә чыгасыз. Менә бер атна шулай итеп карасагыз әйбәт. Менә миниска алырсыз да, чынлап турда файдасы тия икән диярсез. Бу аниләрдән соң растирать итәргә була инде мине, растяжканы менә шушлай әзрәк әйбәт. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Молодец. Массаж ясаганнан соң мин үзем упражнениялар тәкъдим итәм. Барсы да булырга тиеш комплекс белән. Матурлыкка кем гашыйк? Беләм, барыбыз да диярсез. Әйе, бу дөньяда һәркем үзенчә яши. Тик шулай да, әйдәгез әле тирә-юньгә игътибарлырак булыйк. Күңелебезгә тагын бер матурлык өстәлсен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.